солистлары Алсу Вәлиуллина һәм Рафаэль Якупов бездә кунакта. Саумысыз, хуш килдегез, хәлләрегез ничек? Ялкынлы кайнар сәлам сезгә. Яшерен батырын булмаса, сез Джоли белән Брэд Питтны хәтерләтеп утырасыз. Ник дигәндә, чөнки сез әле агентлар, йолдызлы агентлар дигән концерт тамаша әзерлисез икән. Ни өчен йолдызлы, ну йолдызлар сез икән аңлашыла, һәм ни өчен агентлар? Нәрсә белән бәйләнгән бу? Каян туган идея? Кайсыгыз ничек уйлый? Агентлар дигәндә инде без Алсу белән агентлар буларак катнашабыз. Әйе. Бөтен булган концертны без инде бөтен аның эчтәлеген ачыклыйбыз һәм инде тамашачыга. Димәк, ике генә агент ул сез. Әйе, без ике агент. Төрле илләр буенча йөрибез без. Информация җыябыз, аларны туплыйбыз. Һәм тагын нишлибез, Рафаэль? Дәвам Безгә аны итәле. ачыклар өчен безнең инде тәҗрибәле артистларыбыз Алар булыша. ярдәмгә килә инде. Әйе. Билгеле, монда җырчылар күп катнашадыр бит инде, сез үзегез Монда генә бик күп түгел. җырчылар катнаша, безнең Казан шәһәр филармониясе солистлары. Без монда бик күп серләр чишәбез. Бик серле тамаша бу безнең. Һәм берьюлы ул бик кызык, ул комедия. Нинди жанрдагы җырлар сайлап алынды бу концертка? Жанрлар төрле, бөтен серләрне әйтеп бетермибез. Илләре булгач, төрле жанрдыр инде. Ие, анда бит инде гомумән без Төркия, Франция, Индия, күп илләрдә менә шушы бөтен Шәрык илләре. Һәм илләренә карап шул жанрдагы җырлар Әйе, башкарыладыр шул инде. жанрдагы җырлар һәм образлар да, Ә әлбәттә. менә сез ике агент, менә ике агент булгач бит инде алар арасында ниндидер каршылык булырга мөмкин яки мәхәббәт булырга тиеш. Башкаларны санап тормыйм. Сезнең арада нинди мөнәсәбәтләр? Концерттагысын Мәхәббәтсез сорыйм. Мин булмый. концерттагысын сорыйм. Концертта без бит инде агентлар булгач, бер-беребез турында күп әйбер белергә тиеш түгел. Без инде анда хәтта үзебезнең исемнәребезне дә белмибез. О. Безнең анда позывнойларыбыз бар, бик кызык. Нинди, Рафаэль? Безнеңме? Әйе, гречка һәм сахар. Рафаэль гречка, мин сахар. Алар Калганын сезнең сөйләп образда бетермибез. кебек хәзерге вакытта. Рафаэльгә күбрәк тары боткасы килде, тары ярмасы. Бу сезнең сәхнә образларыгызмы менә? Ак белән кара, безнең сәхнәдә образлар тагын да кызыграк. Анда без кара күзлекләрдән шундый, безнең киемнәр шундый. Ә менә тормышка тәэсир итәме агент дигәч бит инде үзегезнең дә тормышта, о, мин бит агент уйныйм, агент турында концерт оештырабыз дип, тормышка ничектер батырлык өстиме әлеге чара? Шул образда яши башлыйсыңдыр Яки ул бәлки. эшми дә, эшкә бардым, кайттым, булды. Юк инде ул теге кеше, кайбер кеше кешедән тора бит инде ул, кемдер хыял белән яши, кемдер хыялсыз яши дип әйтә, хыялсыз яшәп булмый. Вот, мечтать не вредно дигән әйбер теге шикелле. Вредно не мечтать. Шуңа күрә инде бу йолдызлы агентлар дигәндә дә инде ул образ гына, ә инде тормышта без гади кешеләр. Эштән чыгып китү белән образдан чыгып китәбез. Образны калдырасыз, эштә калдырасыз, үзегез белән Әйе. йөртмисез. Үзегез дә җырлар башкарачаксыздыр бит инде, яки сез Әлбәттә. персонаж уйнап, илләрне генә бәйлисезме? Юк, бәйләвен дә бәйлибез, җырлыйбыз да, үзебезнең дә матур җырларыбызны тамашачыга бүләк итәчәкбез. Димәк, сез бу концертның алып баручылары кебек булып чыгасыз бит инде. Башыннан ахырына кадәр. Шулай дип әйтсәк тә була, әйе. Әйе. Алар концертның умыртка сөякләре була инде. Агентлары, сезгә уңышлар бу атнада булачак чарада йолдызлы агентлар концерты гөрләп узсын. Гомумән, Чулпан мәдәният үзәгендә һәр төрледән төрле чаралар бик күп. Ул спектакльләр дә куясыз сез, балалар өчен төрле мюзикллар да оештырасыз. Менә тагын берсе бу йолдызлы агентлар шаулап гөрләп узсын. Һәм тормыш тагы бер сорау, саубуллашыр алдыннан шуны да ачыклыйсы килә. Тормыштагы иң зур хыялыгыз? Менә агент буларак та моны инде хыялланып та җавап бирсәгез була, хыял булгач бит инде ул хыял булырга да тиеш. Хөрмәтле тамашачылар, әгәр дә сез бу сорауга җавапны күрәсегез һәм беләсегез килә икән, менә күргәнсездер, монда кара шакмакта анда төрле нокталардан торган ку ар код дигән әйбер чыкты. Социаль челтәрләрдә табып соклана алачаксыз. Әлегә без кунакларыбыз, шәһәр филармониясе солистлары Алсу Вәлиуллина һәм Рафаэль Якупов белән саубуллашып, аларга уңышлар теләп калабыз. Тапшыруга килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә Һәм бик зур рәхмәт. рәхмәт. Без дә сезне көтеп калабыз үзебездә. Агент Сахар, ягъни агент Шикәр Алсу Вәлиуллина башкаруында җыр тыңларбыз. якын дусларга. Ә авырлык килгәч беркем калмый, иңбашыңнан синең тотарга. Бер нигездә туып үсәбез дә, таралабыз төрле якларга. Туган нигез безне очраштыра, кайтып керә алган чакларда. Бер нигездә туып үсәбез дә, таралабыз төрле якларга. Туган нигез безне очраштыра, кайтып керә алган чакларда. Онытмасак иде беркайчан да, ярлар ташлый, дуслар саталар. Шул вакытта сиңа кирәк була, синең өчен газиз булганнар. Бер нигездә туып үсәбез дә, таралабыз төрле якларга. Туган нигез безне очраштыра, кайтып керә алган чакларда. Бер нигездә туып үсәбез дә, таралабыз төрле якларга. Туган нигез безне очраштыра, кайтып керә алган чакларда. Кайтып керә алган чакларда. Кайтып керә алган чакларда. Әфәрин, рәхмәт яусын. Чыннан да туган нигезгә алып кайтучы юллар беркайчан да өзелмәсен иде. Дубляж студиясендә чын осталар, профессиональ артистлар иҗат итә.